Исәнмесез, дуслар? ТМТV каналда сезне сәлемлим мин, Айрат Ильясов. Эфирда топ-клип тапшыру һәм без бүген сезнең белән хит-парадыбызның көчле унлыгында билгеләячәкбез. Анна башка резидентларыбызның беренче мәхәббәтләре турында да сөйләшербез. Хит-парадның иң романтик чыгарылышын башлап җибәрәбез. Сез атна буе тавышлар бирдегез. Без атна буе аларны санадык. Бу ярышта кем җиңгәнен без соңрак ачыкларбыз, әлегә иң аз тавыш җыючы клип белән саубуллашабыз. Bir резидент китсә, икенче резидент килә. Аның хит-парадтагы тормышы бары тик сездән генә тора. Премьераны каршы алабыз. Şittine killer seni biklisin Yaratam diyen sözümle nigesin işitmisin Yarat beni, yarat sin şınlap yarat Günler şüllerimni, bürükşüklerimni sin tarat Yarat beni, yarat sin şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Yılmayıp sinitlerli, yanlarım makillerli Yüreğimni özün bilen canım alıp gitterli Yarat beni, yarat sin şınlap yarat Günler şüllerimni, bürükşüklerimni sin tarat Yarat beni, yarat sin şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Muhabbetten isirip yaşım min senin ışın Yanlarımda sen bulganda duyam min siyuk ışın Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Günler şüllerimni, bürükşüklerimni sen tarat Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın ile gazap Yarat sen şınlap yarat Günler şüllerimni, bürükşüklerimni sen tarat Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Yarat sen beni, yarat
Фәрит Низамиев 14 яшендә авылга кунакка кайтучы шәһәр кызына гашыйк булган. Ләкин аны авылдагы тагын бер егет ошатып йөргән. Өстәвенә ул егет Фәриттән 2 яшькә олырак, гәүдә буенча да тазарак, иң мөһиме, аның матае булган. Аңлап торасыз инде, көчләр тигез булмаган, нәтиҗәдә егетләр сугышканнар. Хәзер Фәрит белән теге егет бу вакыйганы көлеп искә төшерәләр. Кунак кызын икесе дә бер тапкырда күрмәгәннәр дә, ишетмәгәннәр дә. Фәритнең ялгыз сөю җыры өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Yazgı günüdey senin qarашların uyattılar tövge hissimini. Nazlılardan nazlı bu tılsımının suyu bulgan iken isimi. Terezemden qarıyım urilip yağmur yağana da ileri. Yağmur tügel bizning suyul Yılı zarın sili ol. Terezemden qarıyım urilip yağmur yağana da ileri. Yağmur tügel bizning suyul Yılı zarın sili ol. Beruk hisler bizni beylese de yazmışlarını beylep bulmadı. Bizge bəxtət şunudu yakın idi, jitmi qaldı bari bir adım. Terezemden qarıyım urilip yağmur yağana da ileri. Yağmur tügel bizning suyul Yılı zarın söylüyor. Düşlerime minim yüşküresin Qaraşların şunuday sağışılı Yüreğimini uşuqa qasıp tüzem Uzıp bulmay uzıp yazmışlı Terezemden qarıyım urilip Yağmur yağana da ileri Yağmur tügel bizning suyul Yılı zarın söyle ol. Terezemden qarıyım urilip yağmur yağana da ileri. Yağmur tügel bizning suyul Yılı zarın söyle ol. Terezemden qarıyım urilip yağmur yağana da ileri. Yağmur tügel bizning suyul Yılı zarın söyle ol. Yağmur tügel bizning suyul Yılı zarın söyle ol. Yılı zarın söyle ol. Илнар Сабирҗанов чын мәхәббәт хисен 16 яшендә татый. Алсу исемле кыз күршеләргә кунакка кайтып йөргән булган. Аны күреп, безнең резидентыбыз чын-чынлап башын югалткан. Шул чакта кабынган хисләр әле дә дөрләп яналар, чөнки Алсу хәзер аның тормыш иптәше. Бәхетле гаилә хәзер Эльза исемле 4 яшьлек кызларын тәрбиялиләр. Илнар өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип 143 кодын язып җибәрә аласыз әлбәттә.
Мәхәббәткә аңа күп кирәкми, бары тик бер сүз генә җитә. Сөям сине, сөям җаныкаем, күңел һаман сине эзләп көтәр. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Мәхәббәтнең сөю чагында мәңгегә терләп яный әле. Сикәлтәле юлны бергә узып, гөрләшеп җаным яшигәле. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сөйгән ярым. Яфраклар кыйла җырын башкарган Ясмин сөю хисе белән 17 яшьтә танышкан. Ләкин ул бәхетле мәхәббәт булмаган. Шуңа күрә безнең резидентыбыз аның хакта искә төшерергә яратмый. Ясмин сезгә чын бәхетле мәхәббәт хисен татуыгызны тели һәм үзенең клибын тәкъдим итә. Рәхим итеп карыйбыз. Yazmış məller ışraştırdı kızının yemeli gününde yazığı kıyar idi güye yılıma yolu yüzünde sen meni topqanığa men seni topqanığa quvonışa yaproqlar quyilışa men seni topqanığa sen meni topqanığa suyunışa yaproqlarda altın yapraqlar yağganda sözler sözüge yolg'andı o'zi bizda sezmay qoldik g'oshib bo'la borganni sen meni
Аклары да биешләр. Әнвәр Нургалиев 7-нче сыйныфта укыганда Төркиядән кайтып йөргән кызга гашыйк була. 10-нчы сыйныфка кадәр алар хатлар язышканнар. Җәй айларын көтеп алып, Ласковый май төркеменең җырларын тыңлап, бергә кичләрне үткәргәннәр. Язышкан хатларны Әнвәр өйләнгәч кенә яндырган. Хәзер резидентыбыз тормыш иптәше Ирина белән бәхетле гаилә корып, 2 бала тәрбиялиләр. Әнвәрнең соң дисеңме әллә җыры өчен тавыш бирергә онытмагыз. Үтсәдә еллар тезелеп сафка, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Белмим кем белән гомер итәсең, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Мин дә гөл сине сагынам шулай, икенче ярым сиңа тиң түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, соң дисең микән? Ләйсән Махмутова безгә мәхәббәт тарихын сөйләмәде. Аның иң төп мәхәббәте гаиләсендә. Җырда җырланганча, син согласны, мин согласны, ник йөрибез напрасно. Сез дә риза, без дә риза. Напрасно йөрмик. Ләйсәннең клибын карыйк һәм аның өчен тавышлар юллыйк.
Сен қолың нечек терләми Бұл көбәрлі шебер болып Қоя үстіңі шерләми Ақ бұяуларға бұя Терезе ұрын нұрын Ечек еті бұйыштары Қауышу пыланарын Тамшыларға сықладам Люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам Тамшыларға сықладам Люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам Яратам, яратам, яратам Яратам Қолымдағы езігімнің исімдері Рухади, если любишь, приходи А не любишь, уходи Менің сүйіп жеткен атым туры білен совраска Сен согласна, мен согласна Ник ерейбіз напрасына Люблю тебя, тебя люблю Тамшыларға сықладам Люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам Тамшыларға сықладам Люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам Яратам, яратам, яратам Яратам На-на-на, на-на-на Илнур Сағбеддинов 11-ші сыйныфны тамамлап, жәйге ялларға ауылға қайтқан. Бір күнні урамда дуслары белән оралашып тұрғанда, яннарыннан 3-4 қыз өтіп кеткен. Илнурның ораларынан бір қызға көзі түші. Ол қыз күрші ауылдан болып шыға. Кеш егет дуслары белән шул авылга баралар, ләкин ул кызны очрата алмыйча, икенче көнне Илнур шәһәргә кайтып китә. 5 елдан соң егет шул кызны Лениногор шәһәрендә очрата. Кызның исеме Алия була. Быел аларның гаилә коруларына 10 ел була. Сихритінің
Рәзилә һәм Рамиля Батыровалар изге Вәли бәйрәмен бик яраталар һәм балачакта йөрәкләр ясап, махсус тартмага салганнарын яхшы хәтирә итеп исләренә төшерәләр. Ә менә беренче мәхәббәт тарихын сер итеп калдырдылар. Игезәк кызларыбыз өчен тавыш бирергә теләсәгез, 13:20 номерына топ-клип дип башлап, 135 кодын язып җибәрергә онытмагыз. Көчле эшлекне ачып җибәрүче клип каршы алабыз. Нәркез Зинатуллин 15 яшендә Ярчаллы шәһәреннән кайткан Фәния исемле кызга гашыйк булган. 3 ай очрашып йөргәннәр. Мин бәләкәй булганга әти матайны бирми иде. Урлап чыгып китә идем. Көз җитмичә матай күп тапкырлар авып, без икәү аны күтәреп, тагын егылып, мәш килә идек дип көлеп искә төшерде Нәркис. Нәркис өчен тавыш бирергә теләсәгез, 13:20 номерына топ-клип дип башлап, 142 кодын язып җибәргә онытмагыз. Бу атнаның көмеш медаль иясе. Yakın itip öz itipler Kildim sizni күрергә
yaşayıp yatasız Halligizne bilirgen Selam sizge zor selam selamlarının ulusu Şönik dostan eytilgenin yolkulusu jırlısı Selam sizge zor selam selamlarının ulusu Şönik dostan eytilgenin yolkulusu jırlısı Varısı da sizin işin Kabul etip ağlığız İzgi matur telagite Kümlüğüzge sağlığız Selam sizge zor selam selamlarının ulusu Şönik dostan eytilgenin yolkulusu jırlısı Selam sizge zor selam selamlarının ulusu Şönik dostan eytilgenin yolkulusu jırlısı Tukmiş yaşmi alıp bildi Yalqınlı selamlarını Şın yürekten bulğanı hisler Bəxtli etmi kimlerini Selam sizge zor selam selamlarının ulusu Şönik dostan eytilgenin yalqınlısı jırlısı Selam sizge zor selam selamlarının ulusu Şönik dostan eytilgenin yalqınlısı jırlısı Hop! Selam sizge zor selam selamlarının ulusu Şönik dostan eytilgenin yolkulusu jırlısı Selam sizge zor selam selamlarının ulusu Şönik dostan eytilgenin yolkulusu jırlısı Selam sizge zor selam selamlarının ulusu Şönik dostan eytilgenin yolkulusu jırlısı Selam sizge zor selam selamlarının ulusu Şönik dostan eytilgenin yolkulusu jırlısı Руслан Ахунов беренче тапкыр мәктәп елларында гашык булган. Ул сыйныфта иң матур кыз иде. Нечкә билле, зәңгәр күзле. Мин аңа хисләремне аңлатырга бер дә кыюланмадым. 20 елдан соң гына без очраштык. Баксаң, ул да мине ошатып йөргән. Ләкин хәзер аның да, минем дә гаиләләребез бар инде дип сөйләде безгә Руслан. Тавыш биргә теләсәгез, исегездә тотыгыз. 13-20 номеры, топ клип 136 коды. Беренче урын белән котлыйбыз. Алкышлар, игътибар экраннарга. Altın kıyaş zəngər havan Yaşıl hət fəulən Avul qızı
Бүгінгі шулар, безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Резидентларыбыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Шулай ук сез ВКонтакте официаль төркемебездә һәм Instagram аккаунтыбызда безнең яңалыкларны күзәтә аласыз. Ә мин Айрат Ильясов сезнең белән саубуллашам. Яратып һәм яратылып яшәгез. Сау булыгыз.